Поехали, кузгалдык. Нәкъ 60 ел элек шушы сүзләрне әйтеп, совет космонавты Юрий Гагарин кешелек тарихында беренче тапкыр галәмгә ачкан. Бүген исә Волга лагере яшьләре шушы ук сүзне яктырткычлар ярдәмендә язды. 60 санын ракета һәм әлемне дә сүрәтләделәр. Исәнмесез, сез Татарстан хәбәрләренең кичке чыгарылышын карыйсыз. Безнең тапшыру бүген космос һәм аны танып белү турындагы мәгълүматкә бай булачак. Әлегә башка темаларга. Бүген Татарстанда мөфти белән баш казыйны сайладылар. Республика мөселманнары дини нәзарәтенең корылтайы делегатлары Камил хәзрәт Сәмигуллинны яңа срокка калдыру өчен тавыш бирде. Баш казый Җәлил хәзрәт Фазлыевның да вәкаләтләре 4 елга озынайтылды. Президент Рөстәм Миңнеханов катнашучыларга үз сәламын җиткерде. Корылтайда куелган мәсьәләләр һәм узган 4 елда дини нәзарәте эшчәнлеге турында Фәйрүзә Мәҗитова. Мөселманнар корылтайы бу юлы Казан экспода үтте. Анда катнашыр өчен килгән Рөстәм Миңнехановны Камил хәзрәт Сәмигуллин дини нәзарәтенең соңгы 4 елдагы эшчәнлеге белән таныштырды. Менә Коръәннең Казан басмасы. Безнең Казан басмабыз бу нусха Белоруссиядә специаль президентский фондта басылды. Бу китаплар үзебездә бастырылган. Президентка Коръән аятларын сөйли торган лампаны да тәкъдим иттеләр. Шиктән ашканнарга кайту урыны. Залда 1000 ярымнан артык делегат. Корылтайның көн тәртибенә Татарстан мөфтие һәм баш казыйны сайлау. Аңа керешкәнче президент сүз алды. Нинди зур эшләр диниян нәзарәте буенча эшләнгән. Күпме китаплар, күпме халыкны диндә эшләребезне укыту мәсьәләләренә кертү. Бу эшләрне ныгытырга кирәк. Менә бу хәлләр мәсьәләләрендә менә бу гырыф-гадәтләребезне иретүдә тотуда монда, конечно, бу эштә сезнең өлешегез бик зур. Камил хәзрәт Сәмигуллин президентның рәхмәт хатына лаек булды. Ул республика мөфтие вазифасына иң җаваплы чорда керешә. 8 ел дәвамында дини нәзарәтен җитәкли. Соңгы 4 елдагы эшчәнлеге нәтиҗәсен хисап чыгышында сөйләде. Республикада хәзер дини гыйлемне ислам нигезләреннән алып академик дәрәҗәгә кадәр әстәргә мөмкин. Рөстәм Нургалиевич, сезгә Болгар Ислам академиясен ачу һәм аның эшчәнлегендә һәр даим ярдәм иткәнегез өчен зур рәхмәт. Камил Сәмигуллин мөфти вазифасына бердән-бер кандидат. Корылтай делегатлары аны бер тавыштан сайлады. Үткән 4 елда Татарстан дини нәзарәтенең эшчәнлеген аманат сүзе белән атап булыр иде. Һәр хәреф билгеле бер эш юнәлешен күрсәтә. Әл-Коръәнне өйрәнү, мәгариф һәм фәнне үстерү, әхлакый кыйммәтләрне ныгыту, телне һәм гырыф-гадәтләрне саклау. Кында инде 8 мәдрәсәбез эшләп килә, 3 югары уку йорты бар, ул Татарстан өчен җитәрлек. Һәм шуңа күрә бүген инде сыйфат турында уйларга кирәк. Без менә соңгы елларда стандартлар кабул иттек. Татар мирасыбызны саклау өстендә эшлибез. Шулай килешү төзедек. Хәзер менә университет архивларына кирип, алабызса бергә анда дистәләгән, меңләгән китаплар бар безнең, кул язмалар, аларны бастырып, шулай киң җәмәгатьчелеккә күрсәтмәкче булабыз. Нинди яңа технологиялар бар икән, без аларны кулланырга тырышабыз. Иншалла киләчәктә дә, Аллаһ биргән булса, киләчәктә дә без шулай ук менә шул яңа технологияларны кулланып, безнең өммәтебезгә файдалы булырга тырышачакбыз. Дини нәзарәте каршындагы Закат фонды мохтаҗларга, авыру балаларга ярдәм итүне арттырды. Безнең 2016 елдан бирле бер проектыбыз эшләп килә. Ул авыру балаларга тернәкләндерү, дәвалану курсларын түләү һәм катлаулы операцияларда керә. Мәсәлән, кайбер балаларның йөрәкләренә операция ясаганда без ярдәм иттек. Бүгенгә кадәр 300 артык сабый балага без ярдәм күрсәтә алдык. Төзәтү колонияләрендә үз срогын үтәүчеләрне дингә тарту буенча эш бара. Без муфти Камил хәзрәт Сәмигуллин белән бергә һәр бер колониягә ел буе дәверендә һәр бер колониягә кирип, шушы тоткыннар белән әңгәмә курдык. Ул аларга бага сөйләде. Күп кенә китаплар шушында керттек. Хузур нәшриятыннан. Тагын бер мөһим проблема – гаилә мәсьәләләренә игътибарны арттыру. Моны инде үз чыгышында кабат баш казый вазифасына сайланган Җәлил хәзрәт Фазлыев билгеләп үтте. Аңа килгән мөрәҗәгатьләрнең 60% ир белән хатын арасындагы бәхәсләр. Никах укыганда, яшьләр белән сөйләшкәндә, әзрәк никах шартларын гына түгел, талак шартларында бүтән әйберләрне дә аз гына шушы гаилә саклау мәсьәләләренә дә ныграк игътибар итсәк иде.
Диния нәзарәте ярдәме белән Татарстанда соңгы 4 елда 78 мәчет ачыла, 23 мәдәни мирас объекты төзекләндерелә. Киләсе 4 елга да план зурдан. Алар турында кабат сайланган мөфти журналистларга беренче интервьюсында сөйләде. Казанда да безгә зур мусульман мәктәбе кирәк. Шул турында да уйлыйбыз. Әйтеп уздым, иншаллах, киләсе елда Яршаллада һәм Түбән Камада мәктәпләр ачылачак. Мөхәммәдия мәдрәсәсен югары уку йорты дәрәҗәсенә күтәрү, ислам дине кабул итүнең 1100 еллыгын билгеләп үтү һәм туган телне саклауны дәвам итү бу яңа максатларның кайберләре генә. Фирүзә Мәҗитова, Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Камил хәзрәт Сәмигуллина Дәүләт Совет рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Мөселман корылтайы делегатларының сезгә яңадан ышаныч белдерүе, өммәттәге югары абруйыгызның ислам дине тәгълиматының традицион юнәлешен, шулай ук мөфтиятның киң агарту эшчәнлеген хуплауларның ачык дәлиле диелә телеграммада. Бүген кояш баю белән мөселманнар Рамазан аен башлый. Ураза тотучылар таң атканнан башлап кояш батканчыга кадәр ашау ичүдән, начар сүзләр һәм уйлардан тыелып торачак. Рамазан ае 13 майга кадәр дәвам итеп, ураза гайты белән тәмамлана. Хәзер безнең ил өчен бу көннең төп темасына күчәбез. 1961 елда Совет космонавты Юрий Гагарин Восток-1 космик карабында Байконурдан очып китеп, дөньяда беренче тапкыр җир шарын әйләнеп чыга. Очыш сәгатьтә 48 минут дәвам итә. Республикада әлеге тарихи вакыйганы хәтерләүчеләр күп. Әйдәгез тыңлыйк. Первый в мире космический корабль-спутник «Восток» с человеком на борту. Телевизор юк ул вакытта, радиодан тыңлап, әти инде менә космоска чыктылар, безнең илгә алга бара дип кычкырып йөрде инде. Барыбызга сөйнечле, матур хәбәр булды. Бөтенебез урамга чыгып, Юрий Гагарин дип кычкырып йөргәнебезне хәтерлим. Бер вакытны халык җыелган безнең театр тирәсендә, урамда, ниндидер громкоговорительләр сөйли бит, анда халык җыелган, ура кычкыралар, сәламли, бөтенесе кычкыра, ура, Гагарин космоска чыккан. Беренче класстан кайтып келәдем, бер абый әйтә, "Эй, Гагарин дия чыккан бит космоска" ди. "Эй, шатлык нәрсә, как белмибез бит ул вакытларда." Аптырыйсың, ничек менә шулай кеше космоска чыгам икән дип. Ничек исән-сау кайтырмы икән дип. Нәрсә улы бетерме икән дип борчылдык барыбызда. Менә күңелдә калган, аннан да зур шатлык юк инде. Biz мәктәпкә җыелгач, безне бөтенебезне линейкага җыйдылар. Һәм шул вакыйганы безгә әйттеләр. Хәзердән башка әйбәтләп укый башлыйбыз. 5-легә, 4-легә дип шулай ант иттек. Ил халкы алкышлый, дөнья сыклана. Беренче совет космонавты иптәш Юрий Гагарин кешене галәм киңлегенә беренче очышы турында 60 ел элек Тассыр газеталарының 13 апрель санында шул исемдәге мәкаләләр дөнья күрә. Аларны мөхәррирләр беренче биткә куя. Гагарин фотолары аңа багышлап язылган теләкләр. Шушы көннән соң республика халкы Мәскәүгә Гагаринга дип бер артлы телеграммалар яза башлый. Балалар аның турында шигырьләр иҗат итә. Совет космонавтикасы үсешендә Казанның да өлеше бар. Академик Валентин Глушко һәм танылган конструктор Сергей Королевлар беренче ракетаның детальләрен безнең шәһәрдә сыза. Моннан тыш Советлар Союзына галәм киңлекләренә чыгарга ярдәм иткән күп кенә кешеләрнең тормышы Татарстан белән бәйле була. Космос белән Казан арасындагы бәйләнеш турында Илдар Сафиуллин. Әгәр дә башка планетада тереклек булып, анда яшәүчеләр галәм киңлекләрендә очып йөриләр икән, алар Казан үзәгендәге бу корылманы күреп, һичшиксез монда килеп төшәргә дә мөмкин. Казанның нәкъ үзәгендә оча торган тәлинкә ул гадәти булмаган үзенчәлекле корылма. Юрий Гагаринның беренче очышыннан соң бөтен дөнья халкы космос белән кызыксына башлый. Татарстан архитекторлары әлеге зур омтылышны күз уңында тотып, кабатланмас бина төзегән. Ул әле бүген дә Казанны бөтен җир йөзенә таныта торган йөзек кашы булып тора. Игътибар белән карасаң, Татарстан башкаласын космос белән бәйләргә ышанычлы нигез бар. Казан ул савыт дигәнне аңлата. Кешелек тарихында беренче пар машинасын уйлап тапканда Казан төп рольне башкарган. Тормыш һәм фәнни ачышлар дәвам иткән. Тора-бара яулык белән эшли торган двигатель уйлап тапканнар. Шулай булгач, Казанның да ракета техникасына һәм космоска очуга өлеше бар дигән сүз.
Казанда галәмне үзләштерү белән бәйле 4 урам табып була. Космоска беренче очыштан соң 3 көн узгач, Казанның Яңа Савин һәм Мәскәү районнарында 11-нче Союзный урамы Юрий Гагарин дип үзгәртелә. Аның янәшәсендә генә конструктор академик Королёв урамы. Шунсы кызык, Королёв белән Глушконың Казандагы Лядов урамында бер бүлмәдә яшәүләре билгеле. Башкалабызда шулай ук академик Глушко һәм космонавтлар хөрмәтенә аталган урамнар да бар. Казанның беренче һава аланы нәкъ шунда урнашкан иде. Ракета төзелешенең башында торучылар данлыклы Валентин Глушко белән Сергей Королёв менә биредә хәзерге КМПО заводында эшләгән. Алар реактив җайланмаларны гамәлгә ашырган. 1945 елда Казаннан киткәч, Глушко белән Королёв СССРда бөтен ракета төзелешенә нигез салган. Фәнни яктан да Казан белән бәйле әһәмиятле вакыйгалар күп. 1944 елда ук Башкаладагы авиация институтында илдә беренче реактив двигательләр кафедрасы ачканнар. Аны Валентин Глушко үзе җитәкләгән. Аның укучысы Вячеслав Алимасов Казан җылылык энергетикасы һәм реактив двигательләр төзү фәнни педагогик мәктәбенә нигез салучыларның берсе. 2014 елда Татарстан президенты Рөстәм Миңнеханов указы белән Алимасов исемендәге дәүләт премиясе булдырылды. Шунсы кызык, Гагарин очкан Восток-1 ракетасы Казанның хәзерге Элекон заводында җитештерелгән электрон приборлар белән җиһазландырылган була. Уңышлы очыштан соң заводны хезмәт Кызыл байрагы ордены белән бүләклиләр. Казан халкының космоска битараф булмавын граффитилардан да аңларга була. Балалар ишек алларында менә шундый очкычларда уйный. Сабыйлар космос төшенчәсен, Гагаринның батырлыгын яхшы белә. Космос ул күк, анда планеталар бар. Юпитер, например. Мен Юрий Гагарин кебек буласым килми, чөнки анда бик опасно. Космос инде искә карыйсың да күк кебек инде. Но только анда әйбер нәрсә төн кебек. Юрий Гагарин кебек буласым килми мен. Анда куркыныч. Менә космос мен шуны уйлыйм, что ул безнең атмосфера теге истәге. Юрий Гагарин ул беренче космонавт. Минем дә космонавт буласы килә, чөнки анда мотор бик каты. Космонавт булырга һәммәсенең дә кыюлыгы җитмәсә дә, балаларда горурлык хисе көчле. 12 апрель җир йөзендәге бик мөһим вакыйга. Беренче тапкыр космоста булу тарих битләренә уеп язылган. Бу онытылмаслык казаныш. Илдар Сафиуллин, Алмаз Диятинов, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстан халкын космонавтика көне белән Рөстәм Миңнеханов үз Instagram сәхифәсендә котлады. Алга, хыялларга һәм йолдызларга таба дип язган ул, һәм космонавт булырга теләгән малай турындагы ролик куйган. Алтмышынчы елларда бик күпләр Гагаринны күрергә хыяллана. 1967 елда кай берәүләрнең ул хыялы чынга аша. Беренче космонавт Иделдә су чаңгысында җилдергән, татар кызларын көймәдә йөзәргә чакырган, хәтта фотографлар объективына да эләккән. Юрий Гагарин маршруты буенча безнең репортаж. Боровой Матюшинада урнашкан данлыклы Идел яшьләр үзәге үзенең тарихи бинасын саклап калмаса да, инде Совет чорыннан ук халыкара яшьләр туризмы үзәге ролен үтәгән. Нәкъ менә биредә 1967 елда Совет һәм Япон яшьләре дуслыгы фестивале үткәрелә. Ул чакта шактый ябык ил булып саналган СССР өчен бу тарихи вакыйга. Шуңа анда иң дәрәҗәле кунак Советлар Союзы герое Юрий Гагарин чакырыла. Кинохроникада моны избатлаучы уникаль кадрларда сакланган. Менә Юрий Гагарин Казанның спорт сарае трибунасыннан чыгыш ясый. Галәмгә беренче очкан шәхесне күрү мөгъҗизага тең була. Мондый бәхет Комсомолец Татария газетасы фотокорреспонденты Владимир Зотовка да елмая. Юрий Гагарин ул Идел лагере янында очрата. Өлкә комитеты җитәкчеләре дачалары янында иде. Гагарин бер кулы белән фуражкасын тотып, койма ярыгыннан килеп чыкты да елмаеп кул биреп күреште. Мине үзен көтеп тора дип уйлагандыр күрәсең. Аның артыннан ук КПСС өлкә комитеты башлыгы Фикрат Табиев һәм тагын бер кеше чыкты. Ансы сакчылары булгандыр бәлки. Ничек ул чакта миңа беренче космонавтны фотога төшерергә рөхсәт биргәннәрдер, бүгенгә кадәр башыма сыйдыра алмыйм. Советлар Союзы герое атаклы космонавт башта фотога төшәргә зур теләктә белдерми үзе, әмма хәйләкәр фотограф аңа яңа гына үзләштергән профессиональ ысулны тәкъдим итә. Камерага карамыйча гына фотога төшү. Шуңа космонавт әлеге тарихи фотода хыялланып еракка карый. Татарстан табигате илһамландыргандыр геройны. Сирәк истәлекләрдә Юрий Гагаринның Идел елгасы буенда ял итүе турында телгә алына. Советларча пикник көннәрнең берсендә хәтта үзенчәлекле сәяхәткә дә әверелгән, чөнки моннан ерак түгел Кама тамагы һәм аның ямьле яр буйлары.
Шунда юл тотады Гагарин су чаңгысында. Әйе, нәкъ менә беренче космонавт Советлар Союзында су чаңгысында җилдерүгә мода кертә. Хәтта СССРда бу спорт төре буенча беренче чемпионатны да үткәрә. Сәгатенә 100 км тизлек белән ерак араларга җилдерә алган космонавт яраткан шөгылен Татарстанда да ташламый. Идел лагерында ял иткән вакытта су чаңгысында йөзәргә чыга. Казаннан әз генә аскарак чыгып киткәндә, ул Красновидово турысында балыкчылар җыйнаулашып утырганны күрә инде. Анда балыкчыларның утравы була. Шул утрауга балыкчылар янына ул туктый, алар белән сөйләшә, алар белән кызыксына, тормыш көнкүрешләрен, яшәүләрне аңлашалар бит инде. Шушы авылның матурлыгына сокланып. Авыл советында бу хакта белеп алып, зурдан кубып беренче космонавтны кунак итәргә әзерләнәләр. Тиз генә арада ул вакытта беренче секретарь булып эшләүче Ахмадуллин Хидият Ахмадулловичка тиз генә хәбәр итәләр. Катер белән аны барып каршы алып, кунак итеп, ипи белән, тоз белән. Безгә инде кызлар, сез барасыз аны сыйларга, без сөендек инде хәзер. Су өстеннән килә бит инде. Суны җырып инде, матур итеп инде. Үзе авызын җырган инде, гүлкүп торды. Елмаеп көлеп тора. Гел инде. Ашсу остасы Рита ханымга ул чакта 26 яшь була. Нәкъ менә аңа Юрий Гагаринны кунак итеп тәм-томнар белән сыйларга насыйп була. Су балыгы, тутырган тавык. Ухаларыбыз калды, мен тәмиябыз калды. Әрәмәте булмый инде. Шунда без трюмга төшереп куйыйк инде шуларны мен инде. Җилмәйде дә инде. Май башыңа сылкыды инде, бер дәшмәдән нарасы. Сез аңа димәк күчтәнәчләрдә тутырып җибәрдегез. Аның күз буенда бер җирдә шрамы да бар иде. Бер генә үкенече бар Рита ханымның истәлеккә автограф алмаган. Юрий Гагарин аны хезмәттәш кызлары белән бергә көймәдә дә йөрергә чакырган бит ләбаса. Нә шул вакытта барган булсак, муж нәрсә булса кул куйдып берсә алган булыр инде. Юрий Гагарин Кама тамагында кунак булган арада аны Казанда югалтканнар, хафага калып озак кына эзләгәннәр дигән сүзләр дә йөри. Бу истәлекле 67 ел августыннан тыш танылган космонавт Казанда тагын берничә тапкыр кунак булган дип тә әйтәләр, шәхси чакырулар буенча. Әмма алар инде серле бер тарих булып калыр. Айгөл Бәдретдинова, Игорь Романов, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы. Татарстанның үз космонавты да бар. Безнең якташыбыз Бөгелмәдә туган Россия герое Сергей Рыжиков хәзер халыкара космик станциядә, ул Россия экипажының капитаны. Алар космоста инде узган елның октябреннән Ознакайның яшьләр радиостанциясе космонавтлар белән элемтәгә чыкты. Галәмдә нинди ис килә, анда тынлыкны тыңлап буламы, космонавтларның тюбиктагы ризыклары тәмлеме? Барлык сорауларга да җавап бирәләр. Видели какие-нибудь необычные объекты или явления на околоземной орбите? Необычные явления, конечно, возникали, и они связаны с оптическими преломлениями, такие как полярное сияние. Очень интересный переход с дня на ночь и обратно. Иктисад, фән, көнкүрештәге төрле хезмәт күрсәтүләр цифрлы технологияләр ярдәмендә башкарылырга тиеш. Бу юнәлештә Казанда уңышлы сыналган электрон технологияләрне республика районнарында да кулланырга кирәк. Әлеге тармакта эшләүче белгечләр белән очрашуда Рөстәм Миңнеханов шулай дип белдерде. Президентка спорт, транспорт, мәгариф һәм башка өлкәләрдәге цифрлаштыру проектларын тәкъдим иттеләр. Дәресләргә онлайн язылу, тренерны сайлау, юлларны җыештыру сыйфатына бәя бирү һәм социаль объектларның виртуаль мониторингын күрсәттеләр. Бүгенге көндә Казанда хезмәт күрсәтүләрнең 45% электрон форматта. 2030 елда бу күрсәткеч 95%-ка җитәргә тиеш. Везде должен быть результат. Не панацея перевести в цифру. Эта работа очень большая. Здесь и банк, и органы исполнительной власти. И нам надо вовлечь в эту работу IT-компании частные. Рөстәм Миңнеханов бүген тарихи җирлекләрдә шәһәр төзелеше эшчәнлеге мәсьәләләре буенча комиссияның күчмә утырышында уздырды. Барлыгы 5 проект карадылар. Бу күп катлы машина кую урыннары, торак комплекслар, иҗади остаханәләр биналары. Президент барлык төзеләчәк объектларның да әйләнә-тирә мөхиткә туры килергә һәм иске Казанның тарихи изен бозмаска тиешлеген әйтте. Танылган белгеч этносоциолог Леокадия Дробижева вафат. Президент Рөстәм Миңнеханов кайгы уртаклашып, Россия фәннәр академиясенең Казан фәнни тикшеренү үзәге социология институты директоры Михаил Горшковка телеграмма юллады. Леокадия Михайловна гаҗәеп шәхес, чын энтузиаст, эзләнүче һәм талантлы җитәкче иде. Аны Татарстанда һәр вакыт хөрмәт иттеләр. Милләтара мөнәсәбәтләр өлкәсен камилләштерүгә керткән эшчәнлеген югары бәялиләр. Чын күңелемнән мәрхүмәнең туганнары һәм якыннарының авыр кайгысын уртаклашам диелә кайгынамада.
Язгы ташу турындагы соңгы мәгълүмат белән дәвам итәбез. Елгаларда су һаман күтәрелә. Куйбышев су саклагычында ул 20-30 сантиметрга, Дим һәм Үләмә кебек елгаларда 70 сантиметрга кадәр арткан. Төрле районнарда су астында калган 4 күпер тирәсендәге хәлне коткаручылар даими күзәтә. Сыерларны без инде язгы ташу килер алдыннан уже күршеләргә урын хәзерлибез. Иначе кайсы бер җилларны соңга калып, прямо су өстенә өстерәп чыктык, ягъни сыерларны. Сыерларны күршеләргә кертеп, умарталарны биегрәк урынга куеп, тавыклар өчен өстәмә такталар җыеп. Рәшит Габдрахимов гаиләсе язгы ташуга ел саен шулай әзерләнә. Балон сапаги, менә бутты белән битен димме? Вот, шул балон сапаги белән кирип булмый башлыйлар. Менә шуны хәзерле менә. Узган елларда су калдырган эзләр сарай диварларында саклана. Бүген исә мунча белән бакчасында үрдәкләр йөзеп йөри. Өйдә инде диван өстендә бөтен әйберләр менә шулай җыендык. Идән астына керәме менә бу? Менә эш идән берсесендә полный. Ишек алды тирәсендә гадәттә авыл хуҗалыгы техникасы торса, күршеләре Раул Садриевның бакчасы буенда көймә. Менә шулай Татар Танае авылы халкы күршеләренә көймәдә йөзеп йөри. Татар Танае авылына илтә торган бердән-бер юл менә шушы. Һәм аның тирә-ягына карасак, әйтерсең лә ул утракта утыра. Чөнки авылны тулысынча диярлек менә шушындый су әйләндереп алган һәм бу аляның иң биек вакыты түгел диләр. Гөмнә елгасының ярларыннан чыгуы шундый хәлгә китерә. Ә бит әле тау башлары һәм урманнарда кар эремәгәндә ди авыл халкы. Каядыр 30 хуҗалыкны су баса. Суның 5 метр булганда биеклеге ул арт буйларын, бакчаларны, мунчаларын баса һәм 5-5 инде ул йортларга керә. Бу хәл безнең 18нче елны булды. Су кешеләрнең өйләренә дә керергә мөмкин дип эвакуация пункты әзерләнгән. Яз башында су китү каналларын һәм трубаларны чистартканнар, әмма бу гына җитми диләр. Авылны дамба белән әйләндереп алу өчен махсус проект әзерләнә. Видите, вода даже стоит, до этих пор до самого стен вот туда. Әмма Югарыслан районының Куралов авылын су баса башлагач коткаручылар чакыртырга туры килгән. Елгада су биеклеге 2 метр 90 сантиметрга кадәр күтәрелгән иде. Безнең 2 метрда 80 сантиметр ул критический урын дип әйтегәндә. Шул сәбәпле безнең шушы елгада инде шартлау эшләре алып барылды. Казан бистәләреннән дә коткаручыларга су басу белән бәйле мөрәҗәгатьләр еш килә. Күбесенчә Совет, Идел буе авиатөзелеш районнарыннан. Необходимо усилить работу по расчистке и Бистәләрдә тәүлек дәвамында су суыртыла, әмма бу гына җитмәй. Кечкенә елгаларның яр буйларын, аларга чыга торган су каналларын, күпер асларын чистартырга кирәк. Иртәгәдән кинәт җылыту көтелә. Температура 18-20 градуска кадәр күтәрелер дип фаразлыйлар. Яшелүзән һәм Югарыслан районнарыннан Рания Абдрахманова, Рәмзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүген Татарстан Дәүләт Советының сәясәт комитеты утырышында Татарстан президентының халык алдында хисабы буенча фикер алыштылар. Документны социаль яклау министрлыгы вәкилләре тәкъдим итте. Анда мәдәният, сәламәтлек саклау, мәгариф һәм социаль хезмәт күрсәтү өлкәләрендәге эш сыйфатын мөстәкыйль рәвештә бәяләү нәтиҗәсе әйтелде. Игелеклелек һәм мәрхәмәтлелек кебек төшенчәләр аеруча югары бәягә ия булган. Ә иң түбән баллар физик мөмкинлеге чиклеләргә уңай мөхит булдыруга карата куела. Америка Кушма Штатларында Чарльстон шәһәрендә узган ВТА 500 теннис ярышында Вероника Кудерметова җиңү яулады. 23 яшьлек спортчы тумышы белән Казаннан. Ул хәзер Россиянең беренче ракеткасы титулын йөртәчәк. Әлеге мәртәбәле исем алу белән аны Рөстәм Миңнеханов котлады. Без сезнең белән горурланабыз, осталыгыгыз сокландыра. Алга таба да зур уңышлар телибез диелә президент телеграммасында. Бүген Казанда космонавтика көне уңайнан салют аттырдылар. Аның өчен 120 мең сум акчаны халык җыеп биргән. Март ахырында Анна Каренина тамашасы артисты Зәлинә Насырова Инстаграмда мөрәҗәгать урнаштырган була. 12 апрельдә салюты оештырырга тәкъдим итеп, кешеләр битараф калмаган, бәйрәм салюты минут ярым дәвам итте. Аны Татнефть-Арена, Казан гаилә үзәге һәм Ривьера аквапарк янында карый алдылар. Камытамагыннан килдек. Менә нидән Инстаграмнан караган идек. Әле шамаган идек, что булыр дип. Бик матур. Меня салют вообще ошады, бик шәп булды салют. Bütün эмоциялар меня вообще ошады. Әлеге шундый яңалыклар иде, бәйрәмнәр белән сезне. Исән-имин булыгыз.
Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән сузмагыз. Данил Мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Бары тик апрель ахырына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең өчте проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефон саны 2 167 166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Ознакайда иртән бераз булытлы булса да, кичкә көн аяза. Җылы атмосфера фронты һәм антициклон тәэсирендә республикабызда һава торышы үзгәрә. Төнге сәгатьләрдә дә урыны белән +8 градусын тәшкил итә, төн якын чыгышта көндез 22 градуска кадәр җылы. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста аз булытлы һава, явым-төшемнәр көтелми. Алда көннәрдә кояшлы антициклон тәэсире көчле булу сәбәпле һава шартлары уңай саклана ди фаразлый синоптиклар. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта шулай ук җылыта, төнлә 5, көндез 18 градус җылы, җилкен чыгыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә көн аяз, кояшлы һәм җылы булачак 22 градуска кадәр. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта көндез җәй көндәге кебек җылы булса да, төнге сәгатьләрдә температура әле +6 градус кына, явым-төшемнәр көтелми. Халык сынамышлары буенча апрель уртасында җылы яңгыр яуса, апрель ахыры суык булыр диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оз федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. У меня артроз. Дети оплатили операцию за рубежом. Правый протез не приживался, хотя и дорогой. Ждала вторую операцию, но тут границы закрыли. Так я попала в доктор Оз. Протез ставить не нужно. Даже при тяжелых формах артоза сустав еще можно сохранить с помощью инъекции нового поколения. Счастье, что можно спасти сустав. Жаль, поздно пришла в доктор Оз. Были бы оба сустава целы. Весна на Аптечной улице. В бережных аптеках от склада и Экона. Снижение цен. Тауфон 99 рублей. Цитрин 129 рублей. Мироместин 339 рублей. Покупай выгодно. В бережных аптеках от склада и Экона. Республикабызда яшәүчеләрнең артык акча чыгармый гына сәламәтлеген кайгырту мөмкинлеге бар. 1 апрельдән 30-на кадәр Экона, Бережная аптека от склады дәруханәләрендә бәяләрне төшерү акциясе уза. Казанда көн кояшлы булачак, 20 градуска кадәр җылы, көньяк көнчыгыштан талгын җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 776 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 72%. Җирнең магнит кара тыныч. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.